Данлы Дусай китабының авторы Мөҗәһит Әхмәтҗанов әлеге китапка авыл тарихы, аның кешеләре, аларның көнкүрешләре, авыл белән бәйле истәлекләр тупланган. Дусайның да, күрешнең дә үзенең китаплары бар. Бер уйлаганда, бөтен авылның да паспорты булган шикелле, һәр авылның үзенең китабы булырга тиеш. Дусайның китабы Данлы Дусай дип атала, бик матур чыкты. Дусайлар үзләре бик актив булдылар бу мәсьәләдә. Актив яздылар, актив катнаштылар. Һәм инде китап язылып беткәннән соң акча эзләп йөрергә дә туры килмәде. Алар үзләре азазлап булса да китапның хакын үзләре күтәрделәр. Китапны тәкъдир итү Сабантуй формасында милли уеннар белән үрелеп барды. Балалар кашыкка йомырка салып йөгерде, чүлмәк ватты, авыш баганага менде, күз бәйләп бүләктә кисте. Бүген безнең Байык авылы җирлегенең Дусай авылында зур бәйрәм үткәрелә. Дусай авылының 100 еллыгы. Бу чараны үткәрүгә күп кунаклар кайтты менә. Күп авылның, Дусай авылының эшмәкәрләре тарафыннан оештырылган бәйрәм инде бу. Дусай авылы үзенең бик тырыш халкы белән танылган авыл. Бүген күңелләр кузгалган көн, хисләр ташкан көн, шуңа күрә менә мәйдан гөрли. Һәм нәрсә әйтәсе туган авылым, синең ямны, аңлата алмыйм һич кенә. Синдә үткән көннәрем дә гүя сылдыш кенә. Төшләремә күрәсең, син сагышларга күмәсең, балачак бишәге чула юксындыра күрәсең. Безнең монда туганнарыбыз, үземдә мин Исем районы Үрәзмәт авылыннан, шуның өчен туганнар белән бер күрше үзе бер зур бәхет бит инде ул. Менә шушылай тынычлыкта, саулыкта, иминлектә яшәргә язсын, барыбызга да бәйрәмнәр белән. Һәрбер сабантуйларга чыгабыз, халыкка безнең ризыклар ошый. Менә шулай итеп бәйрәмебезне яхшы итеп үткәрергә язсын. Туğun, Dusay'da tuğu isteminde işlevip çaldılar. Kamazda buldu. Kadirgi vakitte incelerinde avulda işleyim. 70 yaş olup gile. Avulga kınaka qaytan yaşasıları kurup bulmak oldu. Бәйрәм бик җыйнак, тыныч, матур үтте. Балалар өчен уен мәйданчыклары, кабартылган таулар, батут, карусель, отынгычлар эшләде. Сату нокталары да күп иде. Бу көнне авылда күптән көтелгән яңгыр да яуды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.